40 градус салқын болса да, мектепке барып оқуы көңілдірек dediler. Bu bit менің балам. Кім білді бит инде алардың, сен министр, сен мына. Ей, министр, кел мында. Секси болып кірді. Сен шындай тазайдың бит элек. Түгерек, бітеш, бұл қара не де секси? Yok, мен аны жібілер деп ойлайшам. Güzel, тоқтап, güzel. Сен қарал, мен сен сезасың, көресің. Нәрсе? Өзгерішлер. Яңа, не алдың что ли? Ondan тыш. Кофта алдың? Yok, ondan tış. Яңа не алдың да? Yok, ondan tış. Яңа. Yok, sen хаман шундай yok. Джинсы алдың что? Джинсы, джинсы яңа. А сен көресің, ненде мен 2025 жылға ненде секси болып кірдім. Әстаға. Астағфирулла. Алғатаға нелер болар екен? Ой, айтма да. 25 жыл бізді шылай. Тоқта біз 25 жылының 9-шы күні өткереміз бейді. Сен үшісін өткердің? Роберт, әлі нәрселер сөйлемәлі. 23 жылының 9-шы күнінен нешік кіна болмасын, 2023 жылны сен өзің шоққаттырға болдың бұға, еймі, Роберт? Çünkü мен бұл елға айтамын, секси болып кіреді. Менің ептіқта, менің секси олардың қойдасы ол. Ал, білмейм. Әйді, әссалам ғалайкім, кеттік әйді. Шулай сәлемет кейі сізні міне шулай сәлемлеуі бізге өзіміз үшін лапта бик шатпыз. Сіз де бізні бик күтіп сағынып алғансыздар деп ышанып қалайық әлі. Сен әлі нені бармақларын көрсетіп отырма әлі сен қарышы? Мен айтайын, мен секси болып бітем қоланамын. Мен бұлай көрсетіп сен сөйлегенде мен. Ал есе қошларының секірткелі. Секірткелі менде ол. Бұлай воздушный поцелуй. Тұқта сенің үшін секси. Тұқта мен оңладым. Өзер үшін секси кіші ол қошларын сілкіте білген кіші. Жоқ, енді біраз ғына образға кірдім. Жоқ, güzel сен ұрамда бірәсі бұлай іздесе. Бәтеш, бұл қара не де секси? Жоқ, мен аны жібілер деп ойлайшам. Бүгіннен бит инде мәктәпләрдә һәм башка уку йортларында да укулар башланды. Ләкин кышкы зәмхәрир салкыннар дип әйтгәндәйме, бу планнарга да үз үзгәрешләрен кертте һәм Мәгариф һәм фән министрлыгы кышкы каникулларны тагын 2 көнгә озайту карарын кабул иткән икән. 2 көнгәме? 2 көнгә икән шул. Чөнки салкыннар тиздән бетә бит инде. Ләкин моның беләсеңме бер бик күңелсез ягы да бар икән. Ниндирәк? Чөнки бу 2 көнне язгы каникуллардан алачаклар. Импортозамещение. Үзенчә күзләр. Менә беләсеңме, бик күп балаларның бүген мәктәпкә баруын беләм мин. Шуңа күрә. Обидно дип әйтәсе килә. Анысы беләсеңме нәрсәсе кызык? Балалар, мәктәп балалары мәктәпкә бармый. Балалар бакчасына йөрүче балалар бара. Әйе, менә ансы бигрәк тә шаккаттыра, әйме? Парадоксаль. Тагын беләсеңме, мин шундый бер кызыклы фикер дип әйтикме соң инде, әйме, шундый фикергә килдем. Безнең бит инде менә бу пандемия чорында бик күп кешеләр эшләрен дә теге дистанцион рәвештә башкарды бит инде, әйме? Нәрсә дип атыйлар әле аны? Дистанцион не бит? Әйе, дистанцион уку дип әйтгәндә, әйме, мәктәптә дә, вузларда да дистанцион укуга күчтеләр. Һәм менә мәктәп укучыларына шундый сорау биргәч, менә сез дистанцион укыр идегезме менә шу салкын көннәрдә дип, яисә мәктәпкә барыр идегезме дип. 40 градус салкын булса да, мәктәпкә барып укуы күңеллерәк диделәр. Менә балалар бердә өнәми дистанцион укуны. Юк инде, әлбәттә өнәми. Менә мин шуны хәтерлим, әле мин үзем мәктәптә укыганда, теге ой салкыннар җитте, мәктәпкә бармыйсыз дип әйтәләр иде дә. Әйме? Без эй Аллага шөкер дип сөенә идек дә, портфельләрне бер почмакка ташлап, җылырак киенеп, урамга чыга идек уйнарга менә. Өстәвенә тагын әгәр дә инде мәктәп ашханасында дежур торасың икән, андый ниләр булдымы кемдә? Булды. Мин 2 тапкыр дежур торадым. Җинем симейде шул дежур торында. Мин киресенчә. Лучше мин бер контроль эш язайдым математикадан, ләкин ашханада дежур туры фугала. Җинем симейде. Мин ашханада эшлидем. Анда 2-3 сәгать эшлисең дә, йога кайтып китәсең, аңлыйсыңмы? 6 сәгать тормыйсың инде һәр хәлдә. Булсын, мин яратмыйм. Ну, син ул мин түгел бит. Синең Роберт элеккеге фотоларыңны хәзер менә шушында кичкенә генә иттереп куйсак, әйме, синең чынлап та көннәр буе эшләвенә ышаныр иде халык. Анда син нәрсә каян әйтәсең? Син шундый тазайдың бит элек. Түгәрәк идем. Бүген, ягъни дүшәмбе көн бүгенге яңалык, алдан кисәтеп куябыз. Тимур Сулейманов, беләсез бит инде Тимур Сулейманов, әйме? Яшьләр министры, аны бүген Татарстан президенты ярдәмчесе итеп билгеләделәр.
Biz Тимурны шын күңелдән котлыйбыз. Хәтерлисеңме, Тимурны министрлыкка билгеләгәндә без шушы тапшыруда аның өчен сөенеп, аны кутлаган идек һәм шушы хәбәрне сезгә бер ирештергән идек. Хәзер менә без тагын шундый бәхеткә ирештек, Тимурның бу бит инде теге русча әйтсәк повышение дип атала, аның карьера баскычы буйлап өскә үрмәләвенә без кабат шаһит булдык һәм аның өчен шул күңелдән, ихластан куанабыз һәм аны котлыйбыз. Минем аның турында нәрсәләр әйтәсе килә. Бу бит минем балам. Бара ничек яндырып? Синең сәлкешеңме? Сәлкеш бит әйе. 2005 елда мин аның әйдәманы булдым. Алар Нурбәк белән бергә бер төркемдә булдылар. Мин аларның имеш түгел инде. Әйдәманы булды. Балалар, кем белде бит аны Нурбәкнең алтын маска алачаган, Тимурның министр булачаган. Менә утырып тордылар икесе бергә миңа карап. Кем белде бит инде аларның менә син министр, син менә биеше буласың дип. Кем бер кычаклыйм, бер кычакланым да шулай. Мин дөресен әйткәндә ихластан тәбрик итәм Тимур Җәүдәт улым Сөләймановны. Нурбәктә Шушы котлауларга кушыла. Котлар әлеге вакытта ялгышмасам Швейцарияда. Мастер-класс бирә. Күрәсең, ничек шулай килеп чыкты. Күп талантлы яшьләрне беләбез без. Тимур менә президент ярдәмчесе булып киттеме? Әлхәмдүлилләх. Нурбәк менә Швейцарияга китте. Һәм беләсеңме, чын күңелдән алар өчен шатлану. Минемчә ул менә чынлап та зур шундый шатлык уйлайм. Син бу кешеләр белән яшьтәшләр дип атап була бер-беребезне. Әлбәттә. Без аларны беләбез. Без алар белән шул хәтлек аралашып йөргән, бер-беребез белән теге исәнмесез дип кенә түгел, чынлап та менә хәлләрең ничек дип бергә утырып сөйләшкән кешеләр бит ул. Шуңа күрә сезнең менә шундый уңышларыгызны күрү чынлап та бик сөендерә. Мин аңа хәтта менә ялгышмасам, шул 2005 елларда Тимурга шулай дигән булды да. Министр, килә монда! Димәк, Роберт, безнең шундый бер кызыклы мәгълүматкә тап булдым. Мин бер көнне шундый бер график урнаштырганнар социаль челтәрләрдә. Нәрсә дигән? Татарстанда 10 ел эчендә халык саны, Татарстан районнарында халык саны ничек үзгәргән икән дигән график. Менә мин чынлап та чын күңелемнән кызыксынып кирип киттем шушы мәгълүматкә һәм сезгә дә шул мәгълүматны җиткерәсем килә. Димәк, моны син дә күргәнсеңдер, Роберт, әйме? Аның белән бөтен интернет булган инде. Әйе. Районнарда безнең чынлап та халык санын кимүен күрсәтә бу таблица дигән. Кайбер районнарда. Кайбер, әйе. Ләкин менә мәсәлән, безнең ире шәһәрләрдә, аларга безнең Казан керә, әлбәттә, Алабуга, Әлмәт, Чаллы, аларда халык саны артуы күзәтелә. Менә башка районнарда барыбер кимү бар. Әйтик, менә кайсы районда күбрәк? Мисал өчен иң күп кимү ул безнең Аксубай районында, анда хәтта 20%-ка кадәр җитә халык саны кимү. Шулай ук Спас районында 10%-ка кимегән, Буа районында 11% ярым кимегән. Дәрәҗән Шүпрәле районында бу инде безнең 18%-тан артыкка кимегән. Тәтеш, Кайбыш, Балык бистәсе, Теләче, Мамадыш, Зәй, Сорман. Һәм хәтта Актаныш белән Мөслимлеккә дә кимәгән дигән. Анда да халык саны кими икән. Беләсезме, мин ничектер моның белән генә бик килешеп тә бетмим шунда. Чөнки безнең бит хәзер район үзәкләрендә дә яшьләр өчен күп кенә мөмкинлекләр тудыра. Яшь гаиләләр өчен нинди матурлык тудыралар, Алдык әле без шул ук Арча районнарын, Биектау районнарын, анда булар монда Казанга якынрак булгач, анда кеше саны киресенчә күбәйде бит. Анда чынлап та чөнки безнең инде теге Казанга йөреп эшләү бик үк авыр түгел дип, машиналы халык менә шул якын тирә районнарга күченү ягын карыйлар, ләкин авыл җирләрендә халык санының кимүе бераз борчылдыра. Нәрсә генә дисәң дә, татар халкы өчен авыл җире, авылга кайту үзе бер ниндидер шундый романтика белән бәйле. Хозурлык, тынычлык, рәхәт. Хәтта син дә бит менә арып эшләп арыгач, мин 1-2 көнгә гүзәл авылга кайтып киләм ямәдик. Җәй көннәрендә. Юк, шулай эшеннән дә бар итек ял итер өчен генә тегене. Йоклар өчен генә. Анданың һавасы башка, анда тыныч. Анда ничектер менә башкача. Юк, шуннан да шулай. Мин хәзер авылны ишкә төшергәч, әлбәттә инде булып китте. Әби бабалары
күп еллар элек вафат булган кешеләр өчен авылның тәме әз генә бераз теге кимегәндер дип әйтикме соң инде. Халык саны кимегән инде. Халык ләкин менә барыбер авылга кайту ул менә минем үземнең дә балачактан ук шундый күңелдә бик матур хатирә булып сакланып тора әле дә. Бу безнең шур кешеләренә эләккәндер инде андай әйберләр, әйме? Менә мәсәлән менә хәзерге заман балалары алар өчен авыл бар ни, юк ни? Әти-әниләре күптән Казанга күченеп яшәүчеләр өчен әлбәттә инде ул авылга кайту ниндидер бер экзотикага тиңәй бер. Менә безнең өчен ул кайтасың анда ялтырап торган галошларны өстерәп җигереп чыгып китәсең басуга. Нәрсә эшләямездер инде без анда. Чәчәк җыеп. Анда сиңа Таиландда да булды, анда сиңа Анапасыда, анда сиңа Бразилия. Бакчага кирип китәсең кура җиләге җыерга. Ул арада синең кулыңнан, аркаңнан, аягыңнан бал кыртлары чагып чыгара. Күңелле иде кыскасы. Һәм дуслар, күбебездә бит инде безнең хәзер эшкә чыкты. Шулай да әгәр сез әлегә кадәр менә үзегездә яңа ел каникулларыннан соң ниндидер менә күңелсезләнү сизәсез икән, эшкә тотына алмыйсыз икән. Моны да бик җиңел һәм дөрес итеп чынлап да йырып чыгарга була. Һәм сезгә ярдәмгә безнең психолог белән төшерелгән әңгәмәбез киләчәк. Моны карагыз, психолог киңәшләрен тыңлап, аларны да үз тормышыгызда куллана аласыз. Рәхәтләнеп, кирәк булса инде, кирәк булмаса кулланабыз. Без шушы яңалык белән тапшыруыбызны төгәллик һәм киләсе атнада да кабат сезнең белән очрашуны сагынып көтеп торырбыз. Менә 23нче елның яңалыклары әлегә шундый шәп кебегәйме, нормаль кебегрәк килеп чыкты, Шулай дип әйтик. Шундый булсын иде алар. Куркыныч булмасын, негатив булмасын. Дөрес әйткәндә, яңалыкларның төрлесе булгандыр инде, ләкин без шушы беренче тапшыруыбызда фақат матур яңалыкларны гына туплап, ел дәвамында сезгә бары тик күңелле һәм позитив хәбәрләр генә ирештерергә насыйп булсын иде дигән теләк белән шулай эшләргә булдык. Аның безнең калган еллары да шундый иде, Менә хәзер монысы да шундый, алга таба да шундый булачак әле, Ярый, дуслар, шушының белән, сезнең белән саубуллашабыз. Гүзәл. Яңа очрашуларга кадәр. Гүзәл, ашыктың. Син озаклап саубуллашасың. Ашыктың, просто сау булыгыз дияргә кирәк. Сау булыгыз түгел, сау булыгыз. Әкрен генә, салмак гына, сау булыгыз. Исән сау булыгыз. Менә бит, югалту, исән сау булыгыз. Әйтин, пожалуйста, бер тапкыр. Исән, менә карыйм, пожалуйста. Исән сау булыгыз. Матуриш. Әйдә син шулай, мин үзем пожалуйста, бер тапкыр. Мин синең әйтәм, соңна. 3-4. Исән сау булыгыз. Бүлү башы булыгыз. Әйдә хәсинең әйтим әле. Давай синең әйтим. Давай. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Фикрәш җигел икән.